Mine cemaat İstanbul degan Türk kuxnyası degan. Haman şol ketip baram, qaçaqta күнәшіп кетем, кішілер шәй генә ішіп сөйләшеп отыралар. Менә ничә кешеләрне беләм. Берсәле Дасафның директор булып эшләде дә, бер кайчан шалтырата, килди балконда утырабыз, сыра пиво эчертәм. Әйтәм, син уйлыйсың миңа проблема что ли ул? Мин тик эчәсем килми аны, не кирәк ул миңа? А менә булай шәй эчеп күңелләшеп утырырга булмыймы менә? Сыра эчәбез, нәрсә дип. Әйтәм, юк. Баш тарттым. Шайтас килә. Бездә менә нигә шундый ниләр юк? Күрдегез менә? Алар күп дип әйтәсез менә төрк менә кардәшләребез. Алай татар белән шагыштырып караса күп түгел инде саны. А шунда да китеп барасың зур, ана тигендә дә 200 метрме, шуннан тагы бер анда Анталия дигән кафе. Анда да гел урамда төркләр сөйләшеп тора. Мин узган шайын кич беләнме, iyi akşamlar Türk sayın kardeşlerim diye ya Türk kardeşlerim görmekten memnun oldum deyip gitem. Alar sağ ol deyip нәрсә deyip niteler. Üşraşıp söyleşip oturalar. Bizden yartı milyon халыкның anın yartısı tatar. Ayda barık tatar restoranına, kafesine. Oturalar mı anda? Anda oturalar mı? Yok, oturmuyorlar. Otursalar işeler. Hatta Moskvada da tigi tatar restoran açırга oylaganlar. Халык йөрмейди. Шуңа күрә инде Мулла бабайдан сорадык ди. Дин әһелләреннән буламы рөхсәт? Чөнки хәмер эчемлекләр сатмасак ди берәү дә килми. Инде яри шаршау белән ябып куйыгыз да шунда утырсыннар дип рөхсәт биргәннәр имеш. Шулай дип ишеттем инде. Тик урыш әйтә бит. Нәрсәгә сатып алдым, шуңа сатам ди. Шуны шикелле. Әйтәс килә. Ник менә бездә шул сөйләшеп утырга булмый. Бер-берсен өйгә чакырса бит, кунак итәргә. Ана минем апам әйтәдер бер вакытта, иңә карамыйлар, сыйыңа карыйлар ди. Ну яри, һәр өйләр матурладылар бәрбер. Кунагын ни туганнарын чакырырга башлап утыралар менә. Катлаулы акча ни хәтлек итә, тигеләй булай дип. Шунда була бит менә мәсәлән. Шундый кафега мәсәлән. Булды Гәш бистәсендә бер ресторан татарның ябылды. Булды татарский кулинария дигән ябылды. Аны җәмәгать 90 елларда 85 ахырларында ит дефицит булды бит. Бик күп бүтән милләт вәкилләре дә бик шунда барабыз дип тырыштылар. Чөнки татар ризыклары алар бүтән милләтнең ризыкларына кайсы инде әйтәм инде. Чагыштырмыйм, әйтмим, кемдер котырына башлый. Кайсы милләтләр белән чагыштырганда бездә анда ит күп. Шуңа күрә ит ашарга дип баралар. Менә мин мәсәлән базарга барам да, хатта анда таҗикларның ашханасына барам, чөнки анда алар ите күп. Мин тырышам, Екатеринбургка барсам, шуларның кафеларын излим. Чөнки мондыйга керәсең, алар котлеты дип анда теге панировочный сухари элек булды бит. Пекарняда ипи пешерәләр, җибәрәләр кибеткә, ию катып кала, шунасын шул теге ашханаларга панировочный сухари дип җибәрәләр, алар котлетыга тутырып җибәрәләр. Хәзер дә котлет. Аласың төше, бер төсле матур, ашый башласаң, анда итнең исе бармы икән, юкмы икән? Шуны әйтәс килә. Минем бу хатта мин теге сатира мазаклап язадырым инде, газет чыгарадырым, стенада элеп куядырым, тулай торакта бер вакытта яздым, микроскоп сатып алабыз студентларның ашханасында котлетада итне табырга дип. Берсе миңа инде бәйләнде, башкорт малае. Ала сине судка бирә ала, чөнки син аларны итең. Мен әйтәм, син анда ит таптыңмы алар ниннән? Ничек анда, кая ит анда? Әле Шаян журналында бер рәсем булган и, бүген ди шундый ашап утыра өйендә, өстәл янында хатыны, баласы, бүген ди шундый аш пешердек ди. Как говорит, сегодня за обедом такой суп сварили ди, не за обедом будет сказано ди. Шун шикелле ите дә булмады. Хәзер дә инде шулай экономия ясыйлар инде. Инде анда контроль әйтә шундый булмаса, ул мәсәлән бер җитәкче әзрәк итне экономия итеп салмаса, экономия ясап, тагын хатта теге аш пешерүче дә бераз итне алып калса, әле мин сезгә әйтәсе килә. Әйтерсез, анда хәзер юк дип. Юк.
бар. Бер вакытта без кем әле монда бер дини ахиле бар шул Рафаил хәзрәт. Без аны теге бистә шул гез бистәсен автобусна киләбез, ул алып китеп бара. Ашханада эшлим ди. Ашханада эшлим. Итне имеш. Кореяның ашхана түгел бит. Итне имеш. Акас экономиясы да иен алып кайта итне, иен алып кайта. Шул алып китеп барадыр, мактанды шулай. Мен ди шул хәтле итти менә аш пешерүче менә итти. Менә күрдегезме менә? Ул Советлар Союзы булса, мен аны мәсәлән газетка язып чыгарырым, барып тикшерим. Хәзер инде капитализм беләсезме? Хәзер журналистында ахмак ди, акылдан шашкан ди. Ник ул шул әллә шуның өчен көрәшеп ди, нервысын бузып йөридиләр. Күрдегез, халык кайсы вакытта. Хатта әйттем бит, бер вакытта йөзем, ягъни виноград сатканда чиратта 200-300 грамм 1 килодан җитмәгәнгә катнашып тикшерә башлаган идем. Чираттагы бер ир кеше акыра комачалама анарга сатырга ди. Менә шулай халык шушы халык өчен җаның тәнеңне биреп син кайгырып тырышырга тиешме әллә? Әгәр дә хупламыйлар синең тырышлыгыңда хупламыйлар алар. Вот, шуны әйтәсе килә. Нәрсәдән сөйләп киттек без? Күңелле җыйналып татарда әйтем бар бит, кеше кешегә дару ди. Аны теге докторларда сөйлидер миңа, мин медицинаны газета алып барганда, ул әйтә, килә ди кеше ди, зарлана башлый, тормышны сөйли, мин тыңласам, шунысын әйтәм, айда рецепт язам. Юк, кирәкми, мен җиңеләп китте ди. Кешене тыңларга да кеше юк, беләсезме? Алар утырып, һәр кайсын менә кеше тыңласа, разделенный беда яртысы була ди, нәрсә диме? Вот, шуны әйтәсе килә, урысча әйтәләр ул теге. Кешене ие дип уртаклашсалар кайгысын, кеше җиңеләеп китә. Җиңеләеп китә, кешегә рәхәт була ничектер. Шуны әйтәсе килә. Юк, кызганычка каршы менә бездә. Юк ул менә. Әле әйттем бит, Төркменстаннан татарлар Алтау. Мин аларны сорыйм дигәним. Кафега шул түрк кафесына барып, шундый баклава, тәмле нәрсәләр белән сыйлап имеш, сорыйм дигән, никсез тугандаш халык, телебез якын, никсез татар телен белмис дип. Әйттеләр бит, имеш шул чәч тарашханада миңа шунда эшләгән малай, төркмән малае, ни ди, алар әйтте, Бахор дигән ресторанга чакырса имеш, без барабыз имеш. Мен әйтәм, Королева Англии имеш, галәмәт. Анда 6 кеше, булар 2 кеше, мин ан белән 8 кешегә мин минимум 4-000 чыгарга тиеш. Әгәр дә алар туган телен белсә, буладыр бер 2-3-не чакырырга да сөйләшеп утырырга. Ник мин алар урысча сөйләп, алар хәзер аңы да инде урыс теле инде чөнки. Төркмән булса яри, алар аңы да шулайдыр икенче төрле. Урысча сөйләшәләр имеш, төркмәнчә сөйләшәләр бәлки. Татарча белми. Нинди кызыкмы инде мин менә шул теге караучыларга кызыкмы менә. Юк, минемчә. Урысча әйтмешли, игра не стоит свеч. Мин аны инде әйткән идем ул темага. Җәмәгать игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һәммәгезгә Аллаһ Тәгалә сәламәтлек бирсен, сабырлык бирсен, изгелек бирсен, түземлек бирсен. Сау булыгыз.